Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Вакыйгаларга бай яллар. Православие динен тотучылар өчен район чиркәүләрендә бәйрәм гыйбадәтләре узды. Почувствовать эту атмосферу доброты, искренности, которая здесь, да, и в ребенке проявляется. Кышкы тамаша. Азнакайда берсеннән берсе креатив 41 чана тәкъдим иттеләр. Ишкен ясадык инде моны. Фанера кулландык. Колай, такталар инде, ракеталары да бар. Бызны өретерлек койнар уеннар. Югары Мактама авылында хоккей турниры узды. Күбрәк шундый турнирлар булып торсын, шунда менә һәм миңа Аллаһ шөкер 29, әле йөгерәбез, рәхәт. Яңа елның беренче 8 көне төбәгебездә ялда узды. Татарстан халкын иң кыска эш атнасы көтә. Бу 2 көндә без Әлмәт һәм республикабызның көньяк көнчыгыш районнарында булган вакыйгалар белән таныштырып узарбыз. Бәйрәм чараларының иң олысы әлбәттә Раштуа. Тантаналы литургия 2 сәгать алдан башланып, төн уртасына кадәр 4 сәгатьтән артык дәвам итте. Бөтен ил буенча гыйбадәтханәләргә йөзләрчә мең кеше килде. Раштуаның Әлмәт районы халкы башлыгы 5 гыйбадәтханәдә каршы алды. Әлеге матур традицияне Алсу Нуриева күзәтте. Раштуаны православие динен тотучылар аеруча шатланып каршы алалар. Алар үз гамәлләрен искә төшерәләр, мәрхәмәтле эшләр башкару, якыннарына мәхәббәт, мохтаҗларга ярдәм күрсәтү турында уйланалар. Пушкин урамында урнашкан гыйбадәтханә җылылык һәм бәйрәм атмосферасы тудыручы Раштуа композицияләр белән бизәлгән иде. Православие динен тотучылар биргә гаиләләре белән дә килделәр. Добрые традиции дочка сама просится всегда. Просто зайти, побыть, почувствовать эту атмосферу доброты, искренности, которая здесь, да, и в ребенке проявляется. Рус православие ширкәүе бәйрәмнәре иерархиясендә Раштуа Пасхадан соң 2нче урында тора. Бизәлгән чыршылар Инҗил агачын, ә янган шәмнәр Вифлеемда кабызылган шәмнәрне символлаштыра. Казан кафедраль соборында да дугалар һәм бәйрәм җырлаулары яңгырады. Биредә халыкка котлау сүзләре белән Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий мөрәҗәгать итте. Пройдя через испытание, пусть каждый из нас осознает то, для чего мы живем, смысл жизни. И праздничное настроение, оно ничем не может быть поколеблено. Бәйрәм гыйбадәтләре Әлмәт районының тагын 4 гыйбадәтханәсендә узды. Раштуа бәйрәменә килә алмаган кешеләр аны интернет-платформада онлайн трансляция аша карый алды. Яңа ел бәйрәмнәре ул күңелле бәйрәм чаралары гына түгел, саф һавада йөрү, рәхәтләнеп чана, чаңгы, тимер аяк ташу һәм башка бик күп күңелле мәшәкатьләр белән дә бәйле. Әлмәтлеләр шундый фикердә. Бу ялларны кызыклы һәм мавыктыргыч итеп үткәрү өчен калабызда барлык уңайлыклар тудырылган. Яшәүчеләр һәм кунакларны җәлеп итә торган урыннарның берсе Үзәк чыршы янында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Новый год! Ой, точно! Настоящий! Настоящий! Күпләр зарыгып көткән яңа ел яллары һәм балаларның кышкы каникулларын берәүнең дә заяга уздырасы килми. Шуңа күрә шәһәр халкы һәм кунаклары теләп төрле чараларда катнашты. Үзәк чыршы янында алар чыннан да күп иде. Карусель, шугалак, чаналарда шу өчен тау, Кыш бабай резиденциясе берсе дә битараф калдырмады. Сәхнәдә кунакларның кәефләрен әкият геройлары күтәрде. Танцуют те, кто рад сегодня быть здесь! Әлмәт шәһәренең матур бизәлеше турында Ойгизә белән аның әнисе Миләүшә Зарипова да беренче тапкыр ишетми. Шуңа Оренбург өлкәсендәге туганнарыннан Казанга кайтышлый, биредә дә туктарга уйлыйлар. Әби бабайларда рәхәтләнеп ял иттек. Әлмәт тагын да кәеф өстәде диялар. Обязательно барырга кирәк, обязательно. Анда бик уютно, бик рәхәт. Дуслар белән, туганнар белән бик күңелле була. Менә специально Әлмәтне карарга
килдек, потому что Татарстанда иң матур шәһәр, иң матур бизәкле шәһәр. Яңа ел көнне. Балалар өчен уен зоналары, чыршы бизәлеше, утлар һәркемдә дә бәйрәм кәефе уятты. Олысы да кечесе дә үзәк чыршы янында яңа ел җырлары җырлап, биеп күңел ачты. Алар арасында зур тату гаиләсе белән Зилә Кавеева да бар. Яңа ел гаилә бәйрәме, шуңа да барлык ялларны туганнар белән бергә рәхәтләнеп уздырабыз ди ул. Әлбәт, искиткеч һәрвакыттагыча бик матур бизәлгән. Менә бергәләп дуслар, туганнар белән чыктык. Шул кадәр һәрбер пишмакта күңел ачу чарасы бик зур рәхмәт шушындый матур чаралар уздырганнары өчен. Оештыручылар кунакларга кышкы тылсым хисе бүләк итәргә тырышты. Шуңа күрә башка районнардан килүчеләрне еш очрату шаккаттырмады. Бик та матур сездә, күңелле, кеше күп, концертлар төрле, елкыгыз матур. Һәр елны киләс традиция шундый безнең. Семья белән җыелып килергә Бугылмадан. Мен үзем Леногорскидан килдем Әлмәткә ял итәргә. Чөнки бүген соңгы көн ял көннәре. Вот. Иртәгә эшкә шуның өчен бүген соңгы тапкыр ял итәбез дә инде все шуның белән. Мне здесь очень нравится, елка очень красивая, игрушки красивые, гирлянды красивые. Приехали сюда покататься на катке. Вот. Нравится очень здесь. Хорошо. Все замечательно. Мы гости Альметьевска, приехали из Ульяновска. Очень рады, нам нравится атмосфера. Люди очень добрые, позитивные. Молодцы, так держать. Бәйрәм ялларының искиткеч атмосферасы шәһәр халкының һәм кунакларының күңелен биләп алды. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел каникулларын һәркем өчен күңелле һәм файдалы уздырырлык булган урыннарның тагын берсе Каракүз скверы. Анда шәһәр халкы һәм кунаклары өчен Әлмәтнең Җиңел канатлар урам театры гаҗәеп очрашулар әзерләгән иде. Яңа ел бәйрәмнәренә Каракүз скверы кышкы бакчага әверелде. Бизәлешнең максаты экология темасын ачу. Шуңа биредә планетаның төрле арт объектлары, утлар белән янучы эскәмияләр, яктылык тоннельләре һәм матурдан-матур агачлар, чәчәкләр һәм үсемлекләрдән бизәлеш үз урынын тапты. Шуңа өстәп Җиңел канатлар урам театрының чыгышлары да әкияти атмосфера тудырды. Алар көн саен диярлек спектакльләр куйды, мавыктыргыч очрашулар үткәрде. Спасибо большое за такие замечательные спектакли, за такой праздник, декорации, все очень нравится. Мы уже не первый день здесь гуляем, смотрим спектакли от легких крыльев. Бикчуриннар гаиләсе урам театрының чыгышларын яратып карый. Шуңа салкынга карамастан ике кичкенә кызларын ияртеп бирегә ял итәргә киләләр. Безгә монда бик ошады. Җәй көндә монда булган идек, кыш көне беренче тапкыр. Бик матур бизәгәннәр, елкада бик матур. Уличный театрда карадык, бик ошады безгә. Бик матур бизәгәннәр. Миңа ошады то, что монда күп баларга условиялар, бүтән матур горкалар ясаганнар, бизәгәннәр, чыршылар. Ну, выходной көнне монда килергә ин шәп безгә. Өлкәннәр һәм кешеләргә уеннар да оештырылган иде. Алар биремнәрне үтәп җылынып кына калмадылар, яңа елны үткәрү традицияләр белән дә таныштылар. На соревнования были, красивые шарики. Вот эти вот. Очень круто, советую тут еще побыть всем. Ярышта катнаштык, рәхәт булды. Бөтен нәрсә дә сезнең мероприятиеларыгыз бөтенесе дә на высшем уровне. Ошады. Зур рәхмәт сезгә. Яңа еллар белән. Барлык теләүчеләрдә Җиңел канатлар урам театры артистлары белән истәлекле фото ясый алды. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәренең Ишкәев исемендәге ял паркында креатив чаналар бәйгесе узды. Ел сайын күпләр көтеп алган чара быел да зур бәйрәмгә әйләнде. Анда авыл җирлекләреннән, Актүбә бистәсеннән һәм оешма предприятиеләрдән барлыгы 41 команда катнашып үзләренең оригиналь чаналарын тәкъдим иттеләр. Бу хакта тулырак Эльмира Шәрифуллина да. Чаналарның ниндие генә юк биредә, картон, фанера, калайдан ясаганнары да бар. Бу матурлыкны тудыру өчен 2-3 көн вакыт сарыф ителде ди катнашучылар. 3 көн ясадык инде моны. Фанера кулландык, калай, такталар инде, ракеталары да бар. Яңа елга кадәр әзерләнә башлаган идек инде. Безнең директорыбыз Айгөл Фазиловна бик күп көч куйды. Без аннардан үрнәк алып,
алдынгы беренче урынны алырга яуларга килдек. Ел символы чанасына утырып, таудан район башлыгы Марсель Шайдуллин да төште. Менә бит субханалла. 40-тан артык команда, төрле креатив чаналар белән бик иштәлекле, шундый алар барысы да чаналар. Мин инде бик зур рәхмәтләремне җиткерәм. Ул бит әзерләнергә кирәк, менә шунда җыелып килергә кирәк, матур итеп, әле аның бит әле критерийлары да бар. Шуңа күрә барлык килгән командаларга уңышлар телибез. Алар барысы да җиңүче. Чаналарда йыланнарны да, курчакларны да, кыш бабайны да очратырга була. Һәр чананың үз темасы, үз эштәлеге. Безнең бүгенге чанабыз менә торт формасында ясадык. Джин, шүрәле һәм убырлы карчык образларында без бүген инде командабызның исеме Яшкел код. Анда же безнең менә монда баягызның сиде бар. Үзәк китапханә хезмәткәрләре чаналарын район тарихы белән бәйләгәннәр. Безнең чанабызны китап белән бәйләдек. Язмышыбыз Азнакай, безнең бит инде Азнакайга багышланган. Хәзер 40-ка якын китабыбыз бар, районыбызга багышланган. Шуңа күрә инде бер китабыбызны бүген чана итеп тә күрсәтергә булдык. Яңа юл бистәсеннән килгән креатив чана бөек җиңүнең 80 еллыгын яктыртты. Алар беренче урынны Актүбә бистәсе һәм Әгерҗе командасы белән бүлештеләр. Район үзәк сырхауханәсенең реанимация бүлеге хезмәткәрләре бәйгедә әле беренче тапкыр катнаша. Беренче тапкыр катнашабыз, конечно, безнең отделение. Но без надеемся, что без җиңәбез бүген. Алла бирсә. Бик күңелле, матур бәйрәм. Көн матур. Алар белән бергә икенче урынны район мәдәният йорты һәм Мәнәвез чанасы яулады. Кемнеңдер чанасы уңга яки сулга кайра, кемнеке җил кебек җилдерә. Әлеге минутларда менә 3нче мәктәптән килгән коллектив төшә, карыйк әле ничек төшәрләр икән. Бәйгедә 3нче урын яшьләр үзәге шәһәрнең 8нче мәктәбе һәм Урсай авылы командаларына бирелде. Тынычлык күгәрчене чанасы быелгы бәйгедә гран-при яулады. Тынычлык күгәрчене ясадык. Чөнки быел яңа ел безгә Алла бирсә тынычлык алып киләчәк. Бүтән җир йөзендә тынычлык булсын, күкләребез аяз булсын, тынычлык кошлары гына гөрләсен. Фестиваль барлык катнашучылар өчен дә зур бәйрәмгә әверелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Озын ялларны районыбызның авыллары халкыда файдалы һәм актив итеп үткәрергә тырышты. Югары Мактама авылында Татарстан Республикасының атказанган нефтчесе Инсаф Рәхимов истәлегенә оештырылган хоккей турниры узды. Традициягә әверелгән ярышларда уенчылар мавыктыргыч һәм матур уен күрсәтте. Җиңүчеләр исеме өчен быел 4 команда көрәште. Ярышны ачу тантанасында мәртәбәле кунаклар спортчыларга уңышлар теләделәр, спорт белән шөгыльләнүнең һәм сәламәтлекләрен ныгытуның мөһимлеген ассызыкладылар. Быел кешеләрне сынарга һәм матур уен күрсәтергә Бишмунча, Тойсуган, Югары Мактама авылларыннан һәм Урсала микрорайоныннан 4 команда җыелды. Бу чара авыл яшьләренә бик әйбәт чара инде ул. Менә шулай итеп хоккей, менә урамда йөрмиләр, хоккейга җыелып, тренерыбыз Ганитер Илдус Шагалиевич рәхмәт инде. Ул молодец, шундый шулай итеп ул башыннан азана хәтле йөреп тора. Балалар монда күп җыела инде киләләр, һәр бүтән авыллардан киләләр, менә шулай җыелышып, матур итеп һәр елны бу мероприятие уздырыла безнең авылда. Илдус Шагалиевич тырышып тоже шул мероприятияны уздыра. И һәм дә инде Рахимовлар семьясы булыша, аларга да бик зур рәхмәт. Турнир ел сайын күп җанатар һәм спортчыларны җыя, әмма оештыручылар очрашуда бызга төрле яшь, әзерлек дәрәҗәсе һәм һөнәр ияләренең чыгуы аеруча шатландыра ди. Бишмунча авылы командасы егетләре дә бирегә беренче чиратта җиңү артыннан түгел, ә уеннан ләззәт алырга килдек диләр. Мен үзем шөгыльләнәм хәзер 16 ел хоккей белән. Үзебез өчен нибез, үзебезгә сәламәтлек, поддержать өчен. Шул менә шундый турнирларда рәхәт, күбрәк шундый турнирлар булып торсын. Шунда менә миңа Алла шөкер 29, әле йөгерәбез, рәхәт. Шул бу турнирда без 5-6 ел катнашабыз инде, гел призовой урыннарда калабыз. Алла шөкер, рәхмәт үзебезнең Бишмунча авыл егетләренә.
Җирле команданың уңышлары республиканың атказанган нефтчесе Инсаф Рәхимов исеме белән тыгыз бәйләнгән. Исән чагында ул хоккей гына түгел, авыл үсешенә дә зур игътибар бирә. Юллар, мәчет ремонты, хоккей корты төзү һәм башкалар аның ярдәмендә башкарыла. Ул җирле халык өчен актуаль сорауларны хәл итәргә тырыша. Спорт белән шөгыльләнгән, җаңгыда шуган, конькиларда шуып, хоккейлар уйнап үскән егет һәм өлкәнәйгән көндә дә ул битараф булмады спортка һәм шушы кортларны төзетеп, шушы кортларда үзе исән чагында да шушындый турнирлар үткәреп яшәде. Чын мәгънәсендә ул шушы авылда туып үскән, шушы авылда белем алган кеше буларак, авылның барлык ихтыяҗларын белеп, кулыннан килгәнчә ярдәм итеп, менә чишмәләр төзекләндерде ул бик күп итеп. Зиннәт чишмәсе бүгенге көндә дә шул хәлендә саклана. Ул буларның ничектер үз хаҗәтеннән чыгып, күңеле белән, дәрте белән эшли иде. Хоккейчылар уен башыннан алып ахырына кадәр салкын бозда кайнар уен күрсәтте. Биредә һәр команда составында көчле спортчылар җыела. Әмма ярышларда кемдер җиңә, кемдер җиңелә. Нәтиҗәдә Югары Мактама командасы 1-нче, Урсала микрорайоны командасы 2-нче, Бишмунча авылы 3-нче урынны яулый. Алсу Нуриева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сүзнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.